Республикада янгыннар чыгу куркынычы зур. 7 сентябрьгә кадәр янгыннарга каршы аерым режим саклана. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре урманнарның һәм яшел зоналарның торышын көн саен берничә тапкыр һавадан да, җирдән дә даими күзәтеп тора. Һәм торак пунктларына профилактик кисәтү чараларын үткәрү өчен рейдларга да чыга. Әлеге тема турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Эфирыбызны Актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябез кунагы Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы Урманны янгыннан саклау үзәге дәүләт бюджет учреждениесенең директоры Айдар Гайфуллин. Айдар әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез. Матбугатта бик еш кына Россия урманнары януы турында хәбәрләр ишетәбез. Үзебезнең җирлеккә килгәндә, Татарстан урманнары ни хәлдә, янгын очраклары теркәлдеме? 2022 елда безнең республикабызның урман җирләрендә, Аллага шөкер, янгын очраклары теркәлмәде. Үлән вакытында яшел үсеп китү, яңгырлар вакытында яву сәбәпле безнең яз гына була торган беглые лесные пожары дип әйтәбез инде, алар очраклары булмады. Әгәр дә 2021 ел статистикасына килсәк, безнең 19 урман янгыны 210 гектар җир мәйданда булып үткән иде. Хәзерге көндә ул җирдә урманны торгызу эшләре алып барыла. Гадәттә ылыслы урманнар тизрәк янгынга бирешә дип әйтәләр. Янгын очракларын булдырмау эше ничек алып барыла? Әйе, безнең ылыслы урманнар күбрәк янгынга подвержен дип әйтәбез инде. Безнең урман хуҗалыгы министрлыгында һәр лесничестволарда бар маршруты патрулирования, патрульләү маршрутлары һәм мин полосалар ясыйбыз без. Противопожарный барьерлар. Иң беренче бу урманны янгыннан саклау чараларын шул ылыслы урман яннарында эшлибез. Аннары бүтән участокларда дәвам итәбез инде. Айдар әфәнде, урманнарга керүне чикләделәр. Бу нәрсә белән аңлатыла? Безнең табигатебездә шундый эссе һава торышы булу сәбәпле, безнең урман хуҗалыгы министрлыгы урманнарга кешенең керүен чикләү, гражданнарның керүен чикләү, транспортның керүен гомумән тыю инициативасы белән чыкты. Кабинетлар министрлыгында карар кабул ителде. Беренче карар безнең 8 июльдән 29 июльгә хәтлек дәвам итте. Хәзер икенче карар 8 августтан 21 көн дәвам итәчәк. Бу чикләүләр вакытында безнең урман хуҗалыгы хезмәткәрләре урманнарга керә торган юлларны шлагбаумнар белән ябалар. Патрулирование ешая, арта. Кизү торулар тәүлек дәвамына озынайтыла. Янгын урынына транспорт белән кереп булмаган очракта ничек итеп янгынны туктатасыз? Андый очраклар булганы бармы? Янгын белән безнең янгыннарны карап китик. Янгыннарның сәбәпчесе булып 90 процент кеше факторы тора. Кеше факторы. Кеше факторы. Бу фактордан карап алсак, безнең урманның уртасында янгын булу мөмкин түгел дисәк тә, мөмкин инде ул, табигый факторга кала бит, күбесенчә юк. И безнең республикабызның урманнары күбесенчә въезжий лес. Безнең күп җирдә керү мөмкинлеге бар. Бу нефтяник юллары, линия электр передачлар, просеклар бар безнең квартальный урман юллары бар. И ел саен госзадание белән безнең һәр муниципаль районда урнашкан лесничестволар, лесхозларда урман юлларын төзекләндерү һәм урман юлларын ясау планы каралган һәм шул план буенча бик зур күләмдә булмаса дагын ел саен эш барыла. Шулай да кереп тә булмаса инде безнең машиналар керә алмый торган булса, менә национальный проект ярдәмендә алынды тракторларга тагыла торган бочкалар, аларның мотопомпалары бар. Тракторның вал отборы мощности белән ул суны үзенә тутыра ала һәм дальше сиптерә ала. Тракторлар белән керәбез. Әгәр дә тракторлар да керә алмый торган очраклар була икән инде, җәяүле кешеләр белән, ранцевый лесной огнетушительләр белән халык керә. Андый очраклар безнең булмасын дип әйтик инде. Менә бу безнең күбесенчә тайга җирләрендә бер дә доступ булмаганда кабул ителә, кулланыла. Һәм күрше регионнарда дип әйтик инде, самолет, авиация ярдәмендә янгынны сүндерү бар. Һәм урман сүндерүче десантниклар безнең бар инде. Бу авиалесохранларда шул хезмәткәрләр урманның янгыннарын туктату өлкәсендә эшли. Янгынның төп сәбәпчесе кеше дип әйттегез сез, әйеме? Менә әлеге янгынга каршы тору чараларын бозучылар җинаять һәм инде җаваплылыкка тартылу очраклары күпме? Бар мондый очраклар. Безнең әле бу җаваплылык 8 июльдән тагын да катгыйланды. Уртача 10 тапкырга көчәйтелде административ җаваплылык. Э, цифрларга килеп әйтеп китсәк инде, 8 э, июльгә хәтлек э, янгыннар санитар правилаларны, противопожарный правилаларны бозган өчен 3000 сум штраф каралган булса, хәзер физик затларга 15 меңнән 20 меңгә хәтлек, вазифаи затларга 30 меңнән 50 меңгә хәтлек, ә юридик затларга инде 100 меңнән 400 меңгә хәтлек административ штраф каралган. Әгәр дә э, шушы кагыйдәләрне бозып, урманда янгын чыгып, ул янгыннар урманга зыян салса, Татар э, Россия Федерациясенең э, Җинаять кодексының 261 статьясы белән җинаять эшенә дә тартыр мөмкинлеге бар. Димәк, инде менә бу саннарны тамашачыларыбыз онытмасын иде һәм инде һәрвакыт инде сак булсыннар иде. Һәм инде барлык тамашачыларыбызга нинди теләкләр әйтер идегез? Үзебезнең э, булган байлыгыбызны, табигатебезне, урманнарыбызны саклыйк. Урманнарга ял итәргә бармыйча калмыйлар инде, бары баралар. Үзебезнең арттан бала чактан өйрәткән э, тәртипләрне искә төшереп, яңартып, чүпләрне җыеп китик үзебезнең арттан, сүнмәгән тәмәке, э, пыяла калдыклары ташламыйк, и үлән коры дип аны яндырмаска кирәк инде. Зур рәхмәт теләкләрегез өчен, бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен.